Бер вакытны хатын-кыз иренә килеп сорау бирә. Бу булган хәл. Иде акча юк ди, иде ашара юк ди. Шул вакытта ире җавап бирә. Ну, нишләп ди син миннән сорыйсың ди? Мин бит почтальон гына бит. Син ди Аллаһтан сора ди инде. Һәм хакыйкый рәвештә әгәр дә без карасак, нәрсә генә без эшләмибез, без шул почтальон гына. Хәтта почтальон без Аллаһ субхана ва тааля ярдәме белән генә. Чөнки әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә көч-куәт бирмәсә, зиһен акыл бирмәсә, мөмкинчелек акча эшләргә, ризык табырга бирмәсә, без аны кардәшләрен булдыра алмыйбыз. Хәтта машинага утырганда да, әгәр дә Аллаһ субхана ва тааля безгә ярдәм бирмәсә, ярдәмен күрсәтмәсә, без кардәшләрем беренче ук баганага бәрелербез. Бара алмабыз. Чөнки тагын бер тапкыр әйтәм, көчен дә уйлап карагыз, әгәр дә ул ниъмәт бездә булмаса, яисә әгәр дә ул ниъмәтне Аллаһ Тәгалә бездән кире алса, көч-куәт тә, зиһен, акыл, күрү ниъмәте, йөрү ниъмәте, сизү ниъмәте, акыл йөртү ниъмәте һәм күп башка ниъмәтләрне безгә Аллаһ субхана ва тааля бирүче генә түгел. Аллаһ субхана ва тааля даими рәвештә аларны безгә карата эшләтә. Чөнки әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне 1 минутка, 1 секундка гына калдырса, без һавасын да суйла алмыйбыз. Без йөри дә алмыйбыз, без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Һәм без аны сизгәне бар, кардәшләрем. Авырый башлаганда, караватка җыгыласың да, шул караватта ятасың, эшли дә алмыйсың, йөри дә алмыйсың, фикерли дә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә безгә вакыты белән безгә аны аңларга бирә. Шуңа күрә шуны онытмаска кирәк. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Куръан Кәримдә әйтә, саны беләсез, Аз-Зарият сүрәсендә: "Ва ма халактул джинна вал инса лиябудун." Җиннәрне дә, кешеләрне дә Аллаһ Тәгалә яратмады. Бер нәрсә өчен, илля мәгәр Аллаһка гыйбадат кылыр өчен. Ләкин дәвамын карагыз. Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Ма уриду минхум мин ризq." Мин сездән ризык теләмим ди. "Ва ма уриду ают'имун." Һәм ашатуыгызны теләмим. Инна Аллаһа хуар раззак. Хакыйкатьтә ди Аллаһ субхана ва тааля ул безгә ризык бирүче. Шуңа күрә бу иркешләр дөрес әйтә. Син нәрсә миннән сорыйсың ди? Син Аллаһтан сора ди. Чөнки әгәр дә Аллаһ теләсә, бу була. Чөнки нәтиҗә кайда аны без эшләмик, без уйлыйбыз безнең кулыбызда дип. Юк, безнең кулда түгел, кардәшләрем. Әгәр дә без уйлыйбыз шулай, бу бик зур хата. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә шуны аңлатмаса тормыш буенча, безнең кулыбызда түгел икән, бәлки бу безгә карата зыян. Ләкин әгәр дә бер авырлык биреп, безгә белгертә иткән, бу малың да, ризыгың да, саулык сәламәтең дә синең кулыңда түгел дигән нәрсәне кешегә аңлата икән, кеше аңлый икән, бу Аллаһның рәхмәте һәм бик зур ниъмәте. Чөнки бәлки шул хис, минем кулымда бер нәрсә юк дигән хис, бәлки кыямәт көндә мизанда шундый авыр булачак, бәлки ул сәбәп безнең җәннәткә керүебезнең булыр, иншалла. Шуңа күрә бу да җегет шулай әйткәч, ул дөрес әйтте. Нәрсәне булмасын, ризык булсынмы, эшләр булмасынмы, нинди нәтиҗә көтмик бу тормыштан, бөтенесе нәтиҗә Аллаһ кулында. Безнең кулыбызда бер нәрсә юк, без телибез генә, тырышабыз гына бу дөнья өчен, ахират өчен, һәм шул ук биргән ниъмәтләр белән аларны эшләтеп без тырышабыз да Аллаһ субхана ва тааля ярдәме белән генә. Бер галимның сүзен беләсез, шундый матур сүзләр әйтә: "Я Аллаһ, дим, белмим ничек миңа булырга ди. Сиңа шөкер кылган өчен, мин тагын шөкер кылырга тиеш сиңа ди." Чөнки син шөкер кыласың, Аллаһ Тәгалә сиңа савабын да бирә, шөкер кылач арттырып та бирә. Әле иң беренче эштән гамәлең дә син аны Аллаһ ярдәме белән кылдың. Менә шундый хәлдә без, һәм ул хәл бик зур, бик яхшы хәл. Чөнки без Аллаһ субхана ва тааля кулында сәбәп кылыйк, тырышыйк. Һәм иң кызыгы, нәтиҗәдә алар дуа кылалар, балалар белән, хатыны белән, һәм күршесе бер таба самса алып керә икән буларга, бүләк итеп. Һәм алар шулар. Бу хикәя түгел, бу булган хәл. Шуңа кардәшләрем, бер вакытта без балаларыбызны өйрәтергә тиешбез анырга. Бер танышым шулай кибеттән ризык алып кайтты. Һәм чыгара башлады. Сөт, банан, һәм бала утыра икән. Моны Аллаһдан сорадым ди, моны Аллаһдан сорадым ди, моны Аллаһтан бирде, Аллаһ Тәгалә бирде, чөнки Аллаһдан сорадым. Бөтен чыгаргач сок юк икән теге, сок алып кайтмаган. Әйтим, сок юк, ну значит, сок булмагач, мин дәва кылдым, конечно, ди, Аллаһдан сорадым. Ну сок булмагач, значит, ул хәерлегә миңа ди.
Шуңа күрә ниндәй генә хәл булмасын, без Аллаһ турында үзебезне түгел, балаларын да Аллаһ турында яхшы фикердә булырга өйрәтергә тиешбез. Чөнки син сорыйсың, тырышасың, ләкин Аллаһ бирмәсә, барыбер яхшы фикердә бул. Ни өчен? Димәк, син тырышып та, син сорап та Аллаһ Тәгалә сиңа бирмәде икән, я вакыты җитмәде, я ул нәрсә сиңа хәерле түгел. Һәм шунарда, кардәшләрем, безнең өчен бик зур файда. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә биргәндә фақат бу дөнья өчен түгел, бу дөнья өчен дә, ахират өчен дә бирә. Чөнки без бит бу дөньяны түгел, без ахиратны телибез. Ләкин әгәр дә кеше бу дөньяны теләсә, فَمِنْهُمْ مَا يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Алар бу дөньяны сорыйлар, ләкин ахиратта аларга бер нәрсә, берни савап та, берни аҗр савап та, сәбәп та җәннәткә кергә аларда булмаячак. Шуңа күрә без икенчеләрдән булырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә дәвам итә: وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً. Алардан ди шулар бар ди, кем ди: "Я Раббым, миңа дөньяда хәйрле истиқамәтләр бир, ва фил ахирати хасана, ахиратта да бир, һәм вакина азабнар, һәм безләрне җәһәннәм утыннан сакла" дигән, азабыннан сакла дигән теләк һәм дуга. Һәм ләкин дуга ул гамәлебездә булырга тиеш. Кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шуны аңлап яшәргә насыйп итсә иде, бөтенесе Аллаһ кулында. Без сәбәп кылабыз, ләкин сәбәбен дә без Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ярдәме белән кылабыз. Һәм шуны, кардәшләрем, без балаларыбызга аңлатырга тиешбез. Балалар да шуны аңлап, Аллаһ турында яхшы уй фикердә булып яшәргә тиешләр. Шул вакытта гына Аллаһ бирсә, бу дөньяда да һәм ахиратта бәхетле булып яшәрләр иншаллаһ. Субханакаллаһумма бихамдик, ла илаһа илля